Assalamu alaikum muhterem millettəşlərimiz. Türlü tüvəklərdə yaşavşı xalqımız tırmışındağı vaqiqalar həm işraşular bilən tanıştırığımızı devam edəriz. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysınız, bugünkü çıxarılışda. Soğuş irlərini türlüşəsini. Şatlanып ауылға кіріп кына келгенде генә безне бригадир ат белән куып җитте. Һәм камчы белән кире Камышинга хәтле куып китте дер. Барлык соғыш ветераннары да игътибар үзәгендәме? Kvartirde sıradan bulmadı. Bilmediler никакой помощь. Bundan kilgen qədet tağın urladılar. Birgile görüştük. Şundan sonra bir katına öttü de uğrap bitti de birleştik. Sıyır Savuşu Xalqlar Dostluğu ordeni iyesi. Sağındıra. Ne bulgan sayın? Anda yaşlık bulgan, sağındıra. Teşek даже firmende küretmenem, даже firmene de. Kreşip de, kreşmişe de. Soğuş uzgan irlərinin yazmışı türlüşə. Timur Qarmanov soğuştan sonra bütün gümrün Яңа Qayışkul Avulu məktəbində Rus dili həm ədəbiyyatın oxutuğa bağışlı. Balaları həm anıqları da anın işin devam etələr. Bu haqtalar Ataqlı Şəxslər Turmuşu kitabında xətirələri bilən ortaqlaşa. Приветствуем от души вас, как друзей встречаем. Сала авылында кунакларны ипи-туз белән каршылыйлар. Кунаклар дигәнебез чыгышлары белән шушы җирлектә туып үскән кешеләр. Тарихи вакыйга чакырып кайтарды аларны. Педагогия хезмәт ветераны Янтимир Кармановка 100 яшь. Ул тормышының 36 елын мөгаллимлек эшенә, шушы белем йортына багышлый. Многих людей нету давно уже, но истории, школы, как материалы, здесь они остались. Янтимир Карманов истәлеге балалары һәм оныклары язган Атаклы кешеләр тормышы китабы сериясендә мәңгеләштерелде. Басманы алар әтиләре һәм бабалары өчен якын булган Сала мәктәбендә тәкъдим иттеләр. Мөгаллим, сугыш ветераны яхшы белгеч. Бу Янтимир Карманов турында. Ул Бөек Ватан сугышының беренче көннәреннән үк туган илен сакларга алына. Япон сугышын үтә. Икенче дәрәҗә Бөек Ватан сугышы ордены белән бүләкләнә. Янтимир Карманов Тубыл педагогия институтын тәмамлаган. Балаларга рус теле һәм әдәбиятын укыткан. Он же работал учителем русского языка, но в те времена у нас в татарской школе русский язык преподавался как иностранный. Поэтому мы все изучали, все предметы изучали на татарском. Һөнәргә мәхәббәт һәм тугрылык кебек сыйфатларны Янтимир Карманов үзенең балаларына да бирә алган. Кармановлар династиясендә мөгаллимнәр 30-дан артык. Наблюдая за его работой, мы поняли, что детей нужно любить одинаково. И к ним нужно относиться только с добром. Оныгы Алсу Хайретдинова да бабасы турындагы истәлекләр белән уртаклашты. Жизненные уроки дедушки, которые как какой-то умный механизм раскрывает свои смыслы, дедушкины советы. И чем старше я становлюсь, тем лучше и больше я понимаю. Журналист, филология фәннәре кандидаты Алсу Хайретдинова Төмән дәүләт университетында журналистика укыта. Китапта Янтимир Карманов хакында балалары, оныклары, хезмәттәшләре язган 15 мәкалә урын алган. Янтимир Кармановның шәхси әйберләре, дәрәҗәле бүләкләре бүген мәктәп экспозициясендә. Игътибарыбызны фронтовикның кайышы җәлеп итте. Ул аны әле сугыштан соң да тагын 70 ел куллана. Я его помню красивого, хотя престарелого, но всегда в костюме, в наградах, в медалях. Вот его образ для меня он так сохранился. Китапта Кармановлар нәселенең революцияга кадәр совет чорындагы тормышы турында да искә алына. Kitapka onun yakınlarının, onun dostlarının, onun okuyucuları, kollegalarının istekleri kirgen. Demek, onların istekleri en şu tarih turunda da bulgan. Şunun için bu kitapka bik yukarı baya verilge gerek. Timur Karmanov Buyuk Vatan Soğuşı veterаны kitabı Yıl kitabı өлкә konkursunda төп бүләкне ала. Басманың Сала мәктәбендә тәкъдим ителүе аеруча игътибарга лаек. Бүген залда аның укучылары, оныклары, балалары. Timur Karmanov турындагы китап өлкә китапханәсе фондларында тулыландырачак. Гөлия Садыкова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Илебез кешелек тарихында иң зур җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үтәргә җыена. Бөек Ватан сугышы ветераннары өчен торак бирү һәм башка күп кенә ярдәм ташламалар каралган. Еллар узу белән ветераннарыбыз бер-бер артлы китә. Алда итеп киткән дәүләт программасына ия булмаган, үз хәленең чын мәгънәсендә тоткыны булып яшәгән Магнитогорскидагы бер сугыш ветеранының язмышы бүгенге тормышы турында үз хәбәрчебез.
Татарстанның элеккеге Алабуга районы, хәзер Менделеевск районына караган Камай авылыннан 1931 елда магнит төзелешенә 8 гаилә сөрелә. Алар арасында Зәйнетдиновлар да була. Безнең әтиләр илесе мал асраганнар. Сарыклар, 4 сыер булган инде, 2 ат булган. Минем әтигә җиргә торган. Қазақстанға барып, ат алып кайтады, 5-6 ат сатып алып, аны сатырга булганларның жүзі Татарстанда шулай жүргән инде. Кичкенәдән ул бөтен кыенлыкларны кичереп яши. Магнитка килгәнендә аңа 6 яшь була. Барысы да бүгенгедәй хәтерендә. Баракка китереп тыктылар, бер барак инде, түбәсе дә юк, дине дә юк. Бер 50 барак эшләгәннәр инде, 50 барак. Бөек Ватан сугышы башлангач, илнең көнбатыш өлешеннән Көньяк Уралга 200дән артык предприятие күчерелә. Зәйнәгатдинне 16 яшендә Чиләбегә, Украинадан эвакуацияланган торба прокатлау заводын төзергә җибәрәләр. 18 яше тулгач, 1943 елда фронтка алына. Артиллерия дивизиясында сугышкан Зәйнетдинов яу көннәрен искә төшерергә яратмый. Безгә дә сугыш юллары турында кыскача гына сөйләде. Самый основной Москваны саклау бомбежкадан. 60 километров было до Москвы. Смоленск освободили, кәстәне безне җибәрделәр дигән архив дигән. Чачакрынды. Сугыш Зәйнәгатдин Зәйнетдинов өчен 1945 елның башында Литваны азат итү белән тәмамлана. Әмма 10 елга кадәр Балтык буенда тоткарылалар. 1954 елда Магнитогорскига кайткач, әтисе ярдәме үз куллары белән йорт салып керә, гаилә кора. Хатыны күптән инде вафат, гарип улы белән яши. Кызыл армия урамындагы шушы йортында 6 елдан артык гомер итә сугыш ветераны. Квартирада сораган булмады. Бирмәделәр, никакой помощь. Башта машина бирәбез диде. Аннан кто хочет квартиры, кто не хочет деньгами получит, он дает. 95 яшьлек ветеран азык-төлек кибетенә йөри, ишегалдан кардан үзе чист тарта. Үз көнен үзе күреп, гомеренең бер көне белән түгел, бер сәгате белән яшәгән Зәйнәгатдин Зәйнетдинов ветераннар белән очрашу бәйрәмнәрен сагынып искә ала. Диңгү бәйрәменнән чакыралар иде безне, нигә тосыйха, нигә. Аппаралар машина килә дигән автобусы. Сихтага пенсионерлар җыелалар инде. Ветераннар әйтәм бит. 25 кеше ветеран войналар. Томында гор театрга чакыралар инде, столовойга, подаркалар биреп, та үзе безнең сихта тегендә столовойга. Сюжетны төшергәннән соң без шәһәр ветераннар советына шалтыраттык. 3 телефонның берсе дә җавап бирмәде. Бу хакта Магнитогорск җирле милли мәдәни мөхтәриятенә хәбәр итәргә булдык. Уна элекке ветеран организациялары бар иде. Шифлар бар иде. Алар бөтенсе карый иде. Хәзер ветераннар калмагач, менә берәм кеше калгач, алар югалтып та бетте, ул организациялар да юк хәзер дисәң була. Шуңа күрә менә шундый көнгә килеп җиткәч, без бүгенге көннән Зәйнәгатдин бабай истеннән шефство алабыз, Алла бирсә. Безнең иҗади төркемдә ветераннар советы белән очрашып, бу хәлне күзәтүгә алырга булды. Гөлдер Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Буыннан килгән гадәт тагын урладылар. Бер генә күрештек. Шуннан соң бер-ике атна үтте дә, урап китте дә, берләштек. Сыйыр савучы халыклар дуслыгы ордены иясе. Сагындыра, ни булган сайын. Анда яшьлек булган, сагындыра. Тешеп даже фирмендә күреп менәм, даже фирмендә. Көрәшеп тә, көрәшмичә дә. Дәвам итәбез. Бу гаиләнең үз гореф-гадәтләре бар. Алар аны гасырлар буе алып баралар. Сүзебез Чуашстан Республикасының Шыгырдан авылында гомер итүче үрнәк гаиләләр хакында. Шуларның берсе Валиевлар. 7 буын ата-бабасын белүче гаилә балаларына, аныкларына чын татар тәрбиясен сеңдереп яши. Алар белән сезне алдагы язмада таныштырырбыз.
Чувашстанның Шығырдан авылында йорт сайын булдыклы үрнәк гаиләләр яши. Әлеге нигездә 3 буын Вәлиевлар тора. Аларның ата-бабалары электән үк сату алу эше белән шөгыльләнгән. Алар Урал тауларында йөргәннәр, аннан да барып йөргәннәр, шулай. Аннарсында инде бу хөкүмәт законы вакыты җиткәч инде безнең кооперацияны битергәннәр бар да, кооперациядә сату алушында загат конторда эшләгәннәр. Безгә инде тормышка чыгучылар да, бабайларыбыз да бу авылныклар булганнар бар да. Минсәет абыйның хатыны Флора апа да шушы авылдан. Ул 8 балалы гаиләдә үскән, пешекче. Шығырданда гырыф-гадәткә кергән йола буенча Минсәет абый Флора апаны өенә урлап алып кайта. 1981 елда язылышып, малай белән кыз үстерәләр. Алар да буйга җиткәч үз ярларын шулай элеккедән килгән гадәт буенча сайлаганнар. Сез дә урладыгыз. Сез ничек урладыгыз? Шулай, гадәттә кушайын дип. Ул җизнәләрне улан карга төшәме? Мен сиздем дә үзләре кунакка киткән. Шулай яшып чыктым да инап киттем. Бергә күрештек. Шуннан тәкъдим ясады да. Шуннан соң 1-2 атна үтте дә урап китте дә берләштек. Менә шулай тиз тоталар икән бу авылда никахны. Кадагылар белән киштиреп яшибез бик ата, әлхәмдүлилләh шикер бик ата. Кадагылардан уңдык, ни акыллы кадагылар булды. Шөкер Аллага. Шулай бергәләп татар җанлы сабыйлар да үстерәләр. Һәр вакытта татарча сөйләшәбез. Урыс телендә сөйләшкәндәй балалар белән. Гомере буе сату өлкәсендә дәрәҗәле урында эшләгән Минсәет абый хәзерге вакытта дин өлкәсендә эшчәнлек алып бара. Казанда 1000 еллык мәдрәсәдә белем алам, анда шәкер булып йөрим инде. 2 ел ярым бетердем. Тагын ел ярым калды белем алып бетерергә. Кайткач инде Аллаһ Тәгалә үзе ниятә, шул булыр. Динле йорттан кунаклар, туганнар да өзелми. Шулар арасында Минсәет абыйның апасы Наила ханым. Ул 40 ел буе медицина өлкәсендә хезмәт куйган. Әниләр безне тату булырга, мәрхәмәтле, шәфкатьле булырга өйрәттеләр. Шуңа күрә инде без бик кат шатланабыз. Шушы йортка инде керәбез инде каршы мин ярак дигән шунда каракыш титләр күрсәдә генә. Менә кыз туганнарым белән дә, туганнарыбыз белән дә, киленнәребез белән дә тату яшибез. Рәхмәт барсына да. Гаиләне күптәннән килгән йоласы буенча атна сайын Минсәет һәм Флора Вәлиевлар өстәл янына барлык туган тумачаны җыя. Бер-берсенең хәл-әхвәлен сорашып, соңгы яңалыклар белән уртаклашалар. Яңа атнага планнар коралар. Менә ул бердәм татар гаиләсенең матур үрнәге. Флора апа, менә күреп торабыз, сез шундый мул өстәл әзерләгәнсез. Бу сезнең шундый уңган хуҗабикә икәнегезне тагын бер тапкыр дәлилләп тора. Һәм татарлар бер кашанда буш кул белән килми. Кунакка шуңа күрә без сезгә Татарстанның Кукмара районында менә шундый эшләнә торган Кукмара табасын бүләк итәбез. Ул сезгә бик озак еллар дәвамында ярдәм итеп торсын иде. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Шундый ачык йөзле, кунакчыл кешеләр яныннан аерылып та китәсе килми. Тату һәм ишле гаиләләребез күбрәк булсын. Зөһрә Фатыйхова, татарлар, Шығырдан, Чувашстан. Ул 8-нче сыйныфын тамамлагач, 16 яшендә фермага сыер саварга килә. Һәм лаеклы ялга чыкканчы шунда хезмәт итә. Ирешкән уңышлары өчен заманында Халыклар дуслыгы орденына да лаек була. Сүзебез Кайбыш районы Шүти авылында гомер итүче хезмәт ветераны Розалия апа Тимергалиева турында бара. 40 елдан артык хезмәт стажы булган 4 бала анасы янында безнең хәбәрчебез Рәмис Сафин булып кайтты. Розалия апа фирма белән йорты арасындагы менә бу юллардан җәяүләп 40 елга якын йөргән. Санап карасаң, шул вакыт эчендә ул йөзләп кенә түгел, меңләгән чакрымнар узгандыр. Башта кул белән саудык 3 ел. 16 сыйрына бирделәр башта 16 сыйрына. Анан 25-не бирделәр. Әле машина кермәде ул. Ул әле 3 ел кул белән сауганның сыгында гына. Шул вакытта мин 25-не биргәндә дә 6-нчы класста гына укый иде Гөлшатым, зур кызым. Шуны алып төшеп
Икәү савайды гелгереп булмый бит, кул белән бит ул. Әйтергә генә ансат бит, көн сайын иртәнге 4-тә йокыдан торып башта мишен ягып, абзар тулы мал туарын карап, балаларга иртәнге аш әзерләп кышкы буранмы, көзге яңгырмы, фирмага китүләр җиңел булмагандыр. Җиңел түгел, алар мисалларны, аны кечерәге 2 яшендә вакытта фирмага тәрәс төбенә төшереп утырттым диләне, 2 яшендә иде. Сыерлар керәләр, нигә коровника сыерлар кертәбез азбардан, аларны тылбырга бәләргә бит. Бердәп керәләр иштән ул тәрәс төбенә утырып тора иде шулай. Ярый әле балалар үсә төшкәч, алар бер атлы кул арасына керә башлый. Безнең дә ятташ беленгән һәрбер кешегә. Кем суд, безнең дә хәзер сулар кергән, без сулар җугы, сулар ташыйды, гидәннәр җуайдык, ишгалар сиберәйдек, сырларны хәтер малларны каршылайдык, һәрбер кызлар шулай тырышып эшләйде. Гомумән Розалия апа белән Шәүкәт абыйның 4 балалы гаиләсендә тәрбия хезмәттән башлана. Икенче кызлары Талия мәктәптә укыганда ук, җәйге каникул көннәрендә ел сайын әтисе янында комбайнер ярдәмчесе булып эшли. Әти җәллидем. Менә әтине булдырасы килә беренче урынга китерәсе килә. Акчасы буладыр инде. Акчасын бик аш түләделәр. Ул вакытта менә без 1000 тәңкә ала идек сезонга. Бик яхшы акча иде. Әти алып кайтып бирә иде. Менә кызым бу синең акча, синең акчаң дип әйтә иде. Сер түгел, ул чорларда гади хезмәт кешесенә кадәр хөрмәт зурдан иде. Җитәкчеләр тарафыннан ихтирам һәм игътибар Тимергалиевлар гаиләсендә читләтеп узмый. Хезмәттәге тырышлыгы югары күрсәткечләр өчен тракторчы булып эшләүче Шәүкәт абый 1971 елда хезмәт Кызыл байрак орденына лаек була. Берничә елдан терлекче Розалия апага да халыклар дуслыгы ордены бирелә. Айдагызларны карыгәле, бабам белән минем эшләгән алган орденнарыбызны, грамоталарыбызны дәгызәле. Менә бусы минем дружба народов ордены, менә карагыз әле сез аны. Нинди матур орденнарлар, мәле элеп баралы менә. Менә бусы бабаңның орденнары. 9-нчы дистәне ваклаучы Розалия апаның гомер итү дәверендә 57 ел ир хатыны булып, кайнана белән яшәү чорында тормышның үз кануннары барлыкка килгән. Без андый тавыш чыгарып, нитеп җирмәдек, даулашып, кеше килдереп, андый юк бер качанда. Кешеләрдә исе китә иде. Кешедән башка яшәү бик кадерен белеп яшәсеннәр иде. Моңа берничә ел элек Розалия апаның 60 елга якын гомер иткән ире Шәүкәт тә бакыйлыкка күчкән. Бүген инде аның бөтен сөенече бар шатлыгы ит утырып кайткан балалары, килен кияүләре, 2 дистәгә якын оныклары. Кайчакта барсы бергә җыелганда бер өстәл артына сыеп та бетмибез ди Розалия апа. Бу йортта малайны кияүдән, кызны киленнән айыру авыр. Бар да бер туганнар кебек, бер-берсен күз карашыннан ук аңлап яшиләр. Кияүләрне дә конкурстан сайлап алган кебек, берсеннән берсе уңган һәм тырышлар. Ял бәйрәм көннәрендә төп нигезгә җыелганда монда мин кияү дип түрдә утырып тору юк. Нинди эш бар, барсында бергәләп эшлиләр. Кыскача гына әйткәндә, алар барсы да шушы авыл урамнарында уйнап үскән малай кызлар бит. Менә шул урамда урам маллары белән волейболлар уйнап, футболлар, туплар уйнап, бергә атыш уйнау бар иде ул вакытта, искән чакта качыш уйнары уйнап, гүр дигән уйнар уйнап бергә үстек. Ылгая, все равно заметно, что монда сагындыра, кайтасы килә, күрәсе килә. Шулалда туып үскән бит. Розалия апаның изге гамәлләр кылучы киң күңеленә, кеше яратуынадыр инде. Ходай аңа менә дигән итеп тәүфиклы кияүләрен дә, киленне дә, шәхсән үзенә сәламәтлеген дә, саулыклы гомерне дә кызганмаган. 83 яшын тутырган булса да, ул әле тагын фермага барып та эшләр идем ди. Сагындыра, ни булган сайын. Анда яшьлек булган, сагындыра. Тешеп даже фирмендә күреп менәм, даже фирмендә бик каты сагынам. Хәзер дә тәләр. Узан апа ада айланып күрсәтәбез сауганны. Хәзер рахат саурга, кул белән булса да яшьлек булган, рахат булган. Яшь вакытларымны бик сагынам. Әнә шулай узган яшьлеген сагынып, Ходай биргәнгә канагать булып, югына өмет итеп, сугыш кына чыкмасын дип яши гади бер авылның гади бер татар хатыны. Татарстанның Кайбыш районыннан Рамис Сафин, татарлар. Татар милли көрәше белән генә шөгыльләнеп көн күрергә буламы? Көрәшчеләр сәхифәсенең бүгенге каһарманы мөмкин ди. Сүз кем турында? Җавап сәхифәдә. Халкыбызның асыл егетләре белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Сәхифәбездә 80ннән узганнарында 25 һәм аннан яшьрәкләрендә күрергә мөмкин. Игътибар экранга. Халкыбызның асыл егетләре белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Сәхифәбездә 80ннән узганнарында 25 һәм аннан яшьрәкләрендә күрергә мөмкин. Игътибар экранга.
Фотолар буенча төрле брендлы киемнәрне тәкъдим итүче модель диярсез. Һәм ул чыннан да шулай. Әлеге егетне күп кенә реклама роликларында күрергә була. Ләкин барыгызга да билгеле бер факт. Көрәшчеләр сәхифәсендә без бары тик көрәшчеләр хакында гына сөйлибез. Димәк, ул да көрәшче. Башкача була да алмый. Булат Марат улы Мусин 1994 елның 29 июлендә Татарстанның Яңа Чишмә районы Чертуш авылында туа. 100 килограмм авырлык категориясендәге көрәшче. Россия Федерациясе татар көрәше һәм билбау көрәше буенча спорт остасы. 5 тапкыр Яңа Чишмә районы батыры, 3 тапкыр Муса Җәлил истәлегенә көрәш турниры җиңүчесе, 3 тапкыр Татарстан чемпионы, 2 тапкыр Россия чемпионы. Дөнья кубогы иясе, көрәш буенча Россия җыелма командасы әгъзасы. 2017 елның иң яхшы көрәшчесе. Белешмәгә тагын шуны истисе килә. Монысы кызлар колагына. Ул буйдак, ә йөргән кызы? Юк. Көрәштә ул күпчелек яшьләр кебек бала чактан. Сабан туйларында чыгыш ясый. Гаиләләрендә дә көрәшкә игътибар зур. Әтисе дә көрәш белән дус булган. Ишек алдында малайлары өчен спорт мәйданчыгы ясап куя. Булат 4нче сыйныфтан башлап үзенә көндәлек режим билгели. 10 тапкыр чүгәлә, 10 тапкыр тартылу һәм башка күнегүләрне үтәү. Әлеге күнегүләрне бер кайчан да калдырмый. Шир китә, гадәт кала дигәндәй, бүген дә гел спорт залында ул. Бу тренировкалар һәр вакыт төрлечә инде. Ярыш алдыннан, например, көнгә 2-шәр тренировка бара, мондай вакытларда инде көнгә берәр тренировкада җитә дип саныйм. Шулай ук башка көрәшчеләргә дә әйбәт формада булыр өчен аларга туры җавап биреп булмыйм. Бу сорауга кемгәдер көненә 3 тренировка җитмәскә мөмкин, ә кемгәдер инде атнасына 3 тренировка җитә дип саныйм. Көрәшчеләргә килгәндә, минемчә, көненә 4-5 тапкыр тупланырга кирәк. Күбесенчә боткаларга, яшелчәләргә һәм аксамлы ризыкларга күбрәк внимание бирергә кирәк. Башта торга дигәндә күбрәк майлы ризыклардан, камырлы һәм шикәрле ризыклардан баш тартырга кирәк дип саныйм. Булатка зур көрәш дөньясына юлламаны Яңа Чишмә районы Шахмай мәктәбенең физкультура укытучысы Рөстәм Мифтахетдинов бирә. Беренче уңышлары белән югары сыйныфларда сөендерә. Мәктәпне тәмамлаган елны авыл һәм район сабан туенда батыр кала. Туполев исемендәге Казан ил-күләм тикшеренү техник университетында укыганда көрәш белән һөнәри шөгыльләнә башлый. Тренерлары Булат Хабибрахманов, Вакыйф Дәүләтшин. Көрәш буенча минем иң зур уңышым алар икәү. Аның берсе 2014 елда Муса Җәлил турнирына беренче калдым. Һәм тагын бер зур уңышым монсы Яңа Чишмәдә беренче тапкыр батыр булып калу. Көрәшне алганда җәрәхәтләнүдән куркам, инде үз гомеремдә алай куркам дип әйтә алмас идем. Әтәниләр, туганнар исән сау булсыннар. Без Булат Мусинның социаль челтәрләрдәге битенә дә күзәтү ясадык. Нәтиҗә ясап шуны әйтергә була, ул гел спорт залында. Штанглар белән бик дус, без моңа үзебез дә инандык. Гәүдәле, матур булыр өчен үзем өчен шикләнәм. Штанга күтәрү минем өчен көрәшкә бик тә ярдәм итә дип уйламыйм. Чөнки тимер белән дөрес эшләргә кирәк, дөрес тренировка ясарга кирәк. Әгәр артыгын эшләсәң, дөрес эшләмәсәң, ул көрәшкә кымачаулый башлый. Фотоларда мускулларын күрсәтергә ярата. Киенгән булса да, мускуллары белән мактану җаен таба. Иң якын дусты Илмир Төхфәтуллин, шулай ук көрәшче. Дуслыкка килгәндә көрәшчеләр моңа төрлечә карый. Минемчә, дуслык бар җирдә дә булырга тиеш. Ни генә кыланмыялар. Алдагы видеоны карыйк. Oh
Без достар белән шаяртырга бик яратабыз, һәм гомумән катнашабыз шундый челленджларда. Әлеге челленджка без җиңел чакырадык, безнең өчен авыр түгел иде. Бер тапкыр видео карагач эшләдек. Көрәшләр булгач, безгә җиңел бирделәр. Яшьлек, көч, дәрт, омтылыш ташып торган чак. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле милләттәшләребез. Ә инде татарлар тапшыруның Илдар Кыямов белән булган чыгарылышында без сезнең белән Әстерхан татарлары тарихы һәм аларның бүгенге тормышы хакында белербез. Сау булыгыз.